Исәнмесез, минем якын дусларым, яшь рәссамнар. Мин сезгә, сез миңа шундый якынайып беттек. Бүген без сезнең белән энә карагы рәсемен ясарбыз. Рәсем ясау әсбәпләрен барлап чыгыйк әле: ак кагаз бите, кара маркер һәм әлбәттә инде буяр өчен төсле карандашлар. Афәрин. Кагазның урта бер җиренә кара маркер белән бер-берсенә нык охшатып, ике түгәррәк ясарбыз. Урталарына исә кечерәк түгәрәк. Әйе, сез аңладыгыз, бу энә карагының күзләре булды. Ә менә монсы башы. Күз уртасына менә шушындый кара төрткеләр куям. Хәзер авызын ясыйм. Энә карагының гәүдәсе буыннардан тора. Аларны озынча түгәрәкләр формасында ясап чыгабыз. Озыная барган сайын алар кечерәя бара. Иң соңгы буынга койрыгын ясап куябыз. Беренче буында канат була. Ясыйбыз. Икенче пар канатлар шулай ук беренче буыннан үсеп чыга. Алар инде әлбәттә кечерәк була. Ясыйбыз. Ә хәзер энә карагының баш түбәсенә антеннага охшаган ике мыек ясап куйык. Шулай итеп, энә карагын ясауны без тәмамладык. Шәпшен энә карагына охшады бит безнең рәсемебез. Балалар, ә хәзер инде без буярга керешәбез. Куе яшел төс алып, энә карагының башын буй башлыйбыз. Шул ук төс белән без аның гәүдәсен дә буярбыз. Ләкин чиратлаштырып. Бер буынны куе яшел итәбез, икенчесен буямый калдырабыз. Тагын куе яшелгә буйыбыз. Һәм тагы берсен буямыйча калдырабыз. Шулай итеп чиратлаштырып буяп чыктык. Ә буя алмый калган җирләрен инде без сыек яшел төсле карандаш белән буярбыз. Ашыкмыйча ипләп кенә буягыз. Шулай итеп безнең 1, 2, 3, 4, 5 буын сыек яшел төсле булды. Искиткеч. Әйдәгез, күзләрен без сары төсле карандаш белән буйыйк. Энә карагының антенналарының өчен шәмәхәт төсле итик. Ә канатларын нинди төсле итик икән, балалар? Әйе, зәңгәр итсәк, бик матур булачак. Минем бик шәп килеп чыга. Үзем ашый, сезгә ничек? Бик каты басмый гына сыек итеп буярга тырышсагыз, энә карагының канатлары үтә күренмәле булыр. Бөтен тырышлыгыбызны куеп эшлик әле, дуслар. Энә каракларын балалар бик ярата. Алар бит кечкенә очкычларга охшаганнар, сәгатенә 50 км тизлек белән очалар. Матур булды.
Әйдәгез әле балалар, күзне тагы да күркәмрәк итәр өчен нәрсә эшлибез? Әйе, керфекләр белән бизибез. Үзенә күрә ниндидер серле сурәт барлыкка килде. Энә карагы бик борынгы бөҗәк. Элек яшәгән энә карагының канатлары озынлыгы 90 сантиметрга, ягъни 1 метрга кадәр җиткән. Хәзер инде андый гигантлар юк. Безнең энә карагы 20 сантиметрдан артмый. Энә карагы үзенең бик зур күзләре белән 8 метр ераклыктан да күрә ала. Буыннарга һәм канатларына кара маркер ярдәмендә менә шушындый сурәтләр төшереп чыгыйк. Барлык җан иясенең иң яраткан дусты ул нәрсә? Әлбәттә, кояш. Канатларына бизәкләрне төшереп бетергәч, күккә кояш рәсем ясап куярбыз. Кояш үзенең җылы нурларын сибеп безнең рәсемебезне тагы да матур күркәм итеп яктыртып тора. Балалар, сез сары төскә буяганда, мин сезнең белән саубуллашам. Миңа калса, искиткеч рәсем килеп чыкты. Әти-әниләребезгә, дусларыбызга күрсәтеп мактанырга да була. Сау булыгыз!